Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, hürmetli tamaşaçılar. Еш кына сорауларга җавапларны китаплардан я булмаса башка чыганаклардан эзлибез. Ләкин иң дөрес, иң кулай вариант ул үзебезнең остазларыбызга, зур тормыш тәҗрибәсенә ия булган кешеләргә мөрәҗәгать итү. Шуңа күрә бүген без кунакка Гадел мәчете остазбикәсе Фәния Абыстай Җәләлиеваны кунакка чакырдык. Ассаламу алейкум, Абыстай. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Hayırlı irteler bulsun. Hayırlı irteler, hayırlı günler bulsun. Qonaqqa kelganigез өчен, безнең чакыруыбызны кабул итеп алганыгыз өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Фәния Абыстай, безнең сезгә сорауларыбыз шактый күп. Бүгенге теманы яшьләр һәм дин мәсьәләсенә багышларга булдык бүгенге тапшыруны. Еш кына социаль челтәрләрдә әти-әниләрдән, әби-бабайлардан да сораулар килә. Дини тәрбия күреп үсмәгән, гаиләдә ислам кануннарын күрмәгән балаларны, яшьләрне дингә ничек китерергә? Менә бу бик мөһим сорау. Нәрсә диярсез? Bu сорау чыннан да бүгенге көндә генә түгел, элек-электән иң мөһим сорау. Һәм бик авыр сорау, җиңел түгел. Чөнки без вакытны югалтабыз. Вакытны югалтабыз балаларны Аллаһка якынайтудан, ни өчен яшәгәнен аңлатудан. Яшьләр яшиләр, кем ул? Ни өчен яши бу дөньяда? Ни өчен бу сынауларны ул уза алмый, я булмаса җиңел уза? Шул сорауларны бирмибез. Без югалтабыз вакытны һәм иң кирәк сүзләребезне һәм мөмкинлекне. Балалар безне тыңлаганда аңлатуны югалтабыз. Балалар белән сөйләшкәндә, яшьләр белән сөйләшкәндә, бигрәк тә менә инде мәктәп яшендәге балалар белән, үсмер яшендәге балалар белән сөйләшкәндә сынаулар килеп тора бит. Менә шул вакытларда балалар белән ешрак сөйләшергә кирәк, аңлашырга кирәк. Без ул вакытны төшереп калдырабыз, югалтабыз. Яшьләр шуңа күрә дә башка төркемнәргә ияреп китәләр. Башка кешеләрнең сүзен тыңлый башлыйлар. Аннан инде үзегез күрәсездер, алар барыбер экзаменга барганда нәрсәдер теләкләр телиләр, ниндидер амулетлар асып куялар, уеннарына беләзекләр асып, шулардан сорый башлыйлар. Менә бу вакытта аңлатырга кирәк. Кем син? Кем син? Син нәрсә белән аерыласың? Үсемлекләрдән, хайваннардан, һәм син нинди максат синең бу дөньяда яшәү? Яшьләр максат куялар бит инде. Менә мәктәпне бетерәм, менә берәр һөнәр алам, шунда укыйм, монда укыйм, квартира алам, аннан өйләнергә була, һәм. Монда яшьләрне шушы вакытта юнәлтергә, аңлатырга кирәк. Без кеше ни өчен бу дөньяга килгәндә нинди аңарга мөмкинлекләр биргән Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Нинди мөмкинлекләр биргән? Аңарга бүтән җан хайваннардан, үсемлекләрдән аерма буларак, ул аңарга биргән ихтыяр көче һәм акыл. Шушы акылы белән ул аера белергә тиеш. Нәрсә ул яхшы, нәрсә ул яман. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә адәм баласына шушындай мөмкинлекләрне биргәндә, хәтта фәрештәләргә әйткән, баш игез адәмгә дип. Адәм алейһиссәламны ясаганнан соң. Бүтән фәрештәләр баш игәннәр адәмгә. Бит алар адәмгә имәгәннәр, Аллаһ сүзен тыңлап игәннәр башларын. Һәм шушы вакытта Иблис башны имәгән, үзенең тәкәбберлеген күрсәткән. Менә бу тәкәбберлек адәм баласына шулай салынган. Яшьләр арасында да әйдәгез, менә сез дуа кыласыз икән, сорагыз Аллаһтан. Аллаһ сезне ярата. Ул улы мәхәббәт белән сезне бу дөньяга китергән. Һәм сезнең ишетә ул, һәр даим ишетә, дип аларга аңлата белергә кирәк. Бигрәк тә сынау көннәрендә экзаменнар барамы, я булмаса менә үлем җитемме туганнар арасында була, әбиләр, бабайлар, шул вакытларда Коръән мәҗлесләре була. Менә бу вакытларда
аңлата белергә кирәк. Бер вакытны минем 6 яшьлек оныгым сорый миннән: "Дәвәнәй, мин зиратка бармыйм. Кызым, ни өчен? Мин куркам. Анда барырга кирәк, алар дуга көтәләр. Алар анда нәрсә эшлиләр?" Мин әйтәм: "Менә синең тәнең бар, менә бармакларың бар, алар аякларың бар, җиргә күмеп куйгач, үлгәч, алар чириләр. Но синең йөрәгеңдә җаның бар, ул чирми, ул һәрвакыт исән, һәм алар дуга көтәләр. Менә яшәгән вакытта да яшьләргә дә шуны әйтеп, тәнебез безгә ризык кирәк, тәнебезгә көч, куәт, укырга, белем алырга, эшләргә көч, куәт кирәк. Ашыйбыз, ичәбез, Аллаһ Тәгаләнең бүтән биргән нигъмәтләре белән файдаланабыз. Җаныбыз буш кала. Җаныбызга безнең ризык кирәк. Менә шушы буш калган җаныбыз безнең кирип китә инде кирәкмәгән төрле секталарга, төрле теләүләргә, сихерчеләргә һәм. Бу менә буны яшьләргә аңлата алсак бик яхшы булыр иде. Аннан инде яшьләребезнең максатны куйганда, нинди дә булса эш эшләгәндә, Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә өйрәтергә кирәк. Аллаһ ризалыгы, туган көнгә бара ул. Туган көнгә син бар, Аллаһ ризалыгы өчен аны куандырам дип бар. Ул миңа зуррак бүләк бирер әле, мин дә олы бүләк алыйм дип барма. Барасың син берәр бәйрәмгә, туганыңа, күчтәнәч алып барасың, куандырасың килә, бик яхшы. Тик син бар, Аллаһ ризалыгы өчен моны алып барам дип. Шул вакытта синең тирәдә һәр вакыт фәрештәләр булыр. Аллаһ Тәгалә сине туры юлдан үзенә якынайтыр, иншалла. Бу ни кебек килеп чыга инде. Безгә хәзерге заманда өйрәтәр бит, һәр бер эштән кулай якны, позитивны эзләргә кирәк дип. Без инде позитивны гына түгел, Аллаһ ризалыгына нәрсә аркылы ирешә алабыз дигән сорауга җавап биреп, шуны эзләргә тиеш булабыз һәр гамәлдән. Бу мәктәпкә барганда да шул, белем алам гына түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Менә бу очракта балалар бит инде бар, бер истәмә сораулар бирәр, яшүсмерләр сораулар бирәр. Үзебез сорауга җавап таба алмасак, нәрсә эшләргә? Мәсәлән, югары уку йортына, университетка укырга барырга кирәк. Безнең яшьләр әйтәр бит инде: "Эй, анда теге кеше укымаган әле, шулай да анда бик бай кешегә әйләнгән, югары белем алу кирәк түгел" дип безгә бит инде әйтә, әйтә, кирәк ди. Менә бу очракта әйтәгән, Аллаһ ризалыгы өчен югары белем алырга кирәк дип. Нәрсәдә Аллаһның ризалыгы табылачаксың монда? Чөнки безне Аллаһ Субхана Тәгалә белем җыярга кушкан. Бу дөньяга без килгәнбез белем җыярга. Бүтән сынаулар аша белем җыябыз, авырлыклар аша белем җыябыз, китаплардан, остазлардан белем җыябыз. Һәр бер ала торган белемебез ул безнең Аллаһ Субхана Тәгаләдән. Укытучы безгә математика бирә икән, ул бит просто үзеннән түгел, ул Аллаһтан килгән белем. Инде югары белемне алырга мөмкинлеге бар икән, кеше тырышырга тиеш. Шушы тырышкан хакка Аллаһ Субхана Тәгалә аңарга савабын да бирә, юлларын да ача. Әле үзе көткәннән күбрәк тә кирим акча эшләү юлында бирергә. Әйе, чөнки ул инде Аллаһ ризалыгы өчен белем җыя башлады. Пәйгамбәрбез дә бит хәтта сәяхәткә дә барырга кушкан белем алыр өчен, Кытайда булса да барып алыгыз дигән. Чөнки белем алу һәр вакыт ул алга таба кешене үтәрә. Аннан менә югалып калалар, авырлыклар килә. Мондый очракта да әлхәмдүлиллаһ дияргә кирәк. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә ул авырлыкны аңарга бирде ничек узауланы. Туктап калып, бер нәрсә инде булдыра алмыйм дип елап утырыргамы? Тагы да куркынычрак. Хәзер бит шундый күп үз-үзенә кул салучы яшьләр. Без беренче урыннарда торабыз Россия күләмендә, ил күләмендә, дөнья күләмендә. Ни өчен? Чөнки яшьләр аңламыйлар, алга таба аңа юл ачылачак. Битте, бүген шуның белән тормыш битте дигән сүз түгел. Син сабырлыкны күрсәтте. Аллаһ Субхана ва Тәгалә тәвәккәл кыл. Менә бу тәвәккәл кылып инде сабыр ит.
сиңа Аллаһы Субхана Тәгалә барыбер бер киңәшне җибәрә. Я киңәш бирүче кешене бирә, я үзеңә юл күрсәтә, син инде алга таба атлый аласың. Фәния абыстай, темадан аз гына читкәрәк китеп, сез тәвәккәл кылу дип әйттегез. Бик мөһим һәм гаять катлаулы нәрсә бит инде ул. Без еш кына аның нәрсә икәнлеген аңламыйбыз. Менә минем сеңелләрем бар. Ярый, мин аз булса да тәвәккәлнең нәрсә икәнлеген аңлый башладым дип әйтик. Ә миннән кечерәк, менә 10 яшькә, 15 яшькә кечерәк сеңелләремә ничек аңлатыйм мин аны? Нәрсә ул тәвәккәл кылу? Ул бит без гаять ничек дип әйтәбез. Аллаһка тапшырдым инде. Ул ничек әйтә, шулай була. Сүз белән әйтәбез, ә йөрәк белән шанып бетмибез. Ничек була ул? Ничек дөрес итеп аңлатыйк без аны? Монда инде гади сүзләрне табарга кирәк. Менә ул җылый, нәрсәдер эшләмәде, ниндидер авырлык килде, шир килде, я булмаса бүтән бер авыр иптәшләре белән ниндидер бул низакка керде, була бит инде шулай. Монда әйдә сеңлем, әйдә туганым, зикр кыл, син тынычланырсың. Тынычланырсың да бер юлга таба чыгарсың. Акылыңа бер фикер килер. Я булмаса кемдә булса бер кеше сиңа тәкъдим итәр. Зикр кылу ул үзе үк ул баланы да, ул яшь кешене дә тынычландыра. Һәм бераздан ул инде аңлый. Бу котышкыч түгел икән. Иншалла мин чыгармын. Аның өмет дигән нәрсә килеп чыга. Өмете уяна. Менә безнең бүтән яшьләребезгә дә менә бу тәвәккәл кылуны просто тәвәккәл кылдым булыр әле дип кенә түгел. Бик каты йөрәкләре сызлаган вакытта да, бик каты инде бер нәрсәдә булмый күзләреннән яшьләр аккан вакытта да, я булмаса бергәләнә ул нишләргә белми ул. Мәсәлән, икеле алып кайтты ул экзаменнан. Всё. Дөнья җимерелмәде. Дөнья җимерелмәде. Димәк, син узарга тиеш моны. Әлхәмдүлиллаһ дигәндә әйт әле. Әйт күп итеп. Әлхәмдүлиллаһны. Әйт 100 тапкыр. Аннары тәүбә кыл, астагфируллаһны күп итеп, чөнки синең аны заслужилы. Ул нине, димәк, нинди дә булса явышларың бар, ниләр. Ул әкренләп тынычлана. Бу бик мөһим моментлар менә яшьләр өчен. Кирә алмадым, мәктәпне бетердем, менә балым җитмәде, тукталып калалар. Аннан шайтан бит янда рядом гына, янда гына ул каяда булса алып кирип китә башлый шайтан. Бер саңа тәмәке тактым итә, икенче саңа аракы тактым итә, бүтән бер нәрсә тактым итә. Аңа җиңел булып киткән кебек тоела. Менә шушы вакытта тырышырга кирәк, зикергә тотынырга. Бу иң нитә торган чара. Мин олы яшьтә инде хәзер үземнең аша чыккан, үземнең тәҗрибәм аша чыккан сүзләрне сөйләп утырам монда. Ул чыннан да кешене тынычландыра, сәламәтлеген җимерми, алга таба өмет уята. Бүгенге көндә психологияда дип әйтегәндә, отпустить ситуацию дигән бер күренеш бар бит инде. Гадиләштереп әйткәндә, бу ситуацияны Аллаһка тапшыру. Ситуацияны үзеңнең кулыңнан җибәрәсең дә һәм Аллаһка ихластан тәвәккәл кыласың. Димәк, психологияда моннан 20 ел элек барлыкка килгән әйбер, динебездә моннан ничә гасырлык барлыкка килгән дигән сүз бит инде бу. Шулай, тик әйтүе җиңел. Отпусти эту ситуацию. Ну как отпустить? Как отпустить? Это же очень больно. Ул бит тора синең йөрәгеңдә утырып. Менә шул вакытта сине ты можешь отпустить только Аллаһ Субхана Тәгаләнең ярдәме белән генә. Ул зурла, данла Аллаһ Субхана Тәгаләне. Әйт Субханаллаһны күп итеп, ул биргән бу сынауны сиңа. Ул да сиңа чыгарга ярдәм итә. Только шушы сүзләр, менә шушы Аллаһны зурлау сүзләре генә безгә ярдәм итә. Тәвәккәл кылу менә шушы була ул. Инде хәзер кабаттан шул яшьләр белән эшләү мәсьәләсенә кайтып, егетләр һәм кызлар белән эшләү алымнары аерыламы? Аерыла. Күпкә аерыла егетләр белән кызларның яшәү, сөйләшү методлары. Чөнки кызлар ите кызлар. Егетләр. Кызлар безнең, Кызлар, егетләр, кызлар. Егетләр ите егетләр. Кызлар ите кызлар. Чөнки кызлар ите кызлар. Егетләр ите егетләр. Кызлар безнең, Егетләр ите егетләр. Кызлар безнең
йомшак, кызлар безнең хыялыйрак. Шуңа күрә дә алар шушы хыяллары белән кирәкмәс якларга кирип китәләр кай вакытта. Егетләр ныграк. Тик бу менә шушы якларын караганда гына шулай тоела. Хәзерге көндә егетләр дә йомшакты. Чөнки тәрбия икенче төрлерәк бара. Егет кеше икән, син ир кеше бул дип алдан тәрбияләргә кирәк. Нык бул, тәрбия, син ир кеше, син дөнья тоткасы, син гаилә тоткасы булачаксың. Шуңа күрә бүгенге көндә син тырыш менә дөрес юлдан барга үзеңне ир кеше итеп тәрбиялә. Ничек итеп тәрбияләргә? Аллаһ кушканны төгәл үтәп тәрбияләргә. Ирләр бер намазга бассалар, алар калдырмыйлар. Алар әйдә ярар инде дигән сүз юк аларда. Хатын-кызлар бу очракта алар йомшаграк. Әйдә ярар инде дип ныклык җитеп бетми, ныклык җитеп бетми. Егетләр алай түгел, бер бассалар, бер үти башласалар шариғат законнарын, алар төгәл итеп, әйбәт итеп үти башлыйлар. Тик монда аларны әле кертергә кирәк башта. Монда инде ата-аналадан күп нәрсә тора, һәм кемнәр белән ул янәшәсендә кемнәр бар. Хатын-кызны инде син булачак ана, син булачак хуҗабикә. Хатын-кызның аяк астында җеннәт диелгән. Ул тик кенә бирелми. Син ир кешене юатучы итеп яратылгансың җәннәттә. Син аны юатучы итеп яратылгансың. Тормышта да шулай бул. Шуңа күрә дә синең җәннәт аналарның аяк астында дип өйрәтә Коръәнебез. Менә буны бер вакытта да онытмыйчы, үзеңне шуңарга хуҗа бикә булырга гаиләдә әзерлә. Мәсәлән, егетләр мәсьәләсендә минем улым үсеп килә. Әлегә ул кичкенә, шуңа күрә хәзерге вакытта аны ничек тәрбияләргә икәнлеген аңлыйм, күз алдына китерәм. Үз мисалыңда үстерергә кирәктеләр. Бираздан аның мәктәп этабы башланачак. Анда инде сыйныфташлар, дуслар барлыкка киләчәк. Бөтенләй башка кешеләр аңа йогынты ясый башлаячак. Менә шул моментта аны ничек контрольдә тотарга, гомумән контрольдә тотарга кирәкме? Малайларны нишләтергә? Кызлар белән аңлашыла ситуация. Кызларны да, малайларны да контрольдә тотарга кирәк. Кем белән ул дуслаша, нәрсә яхшы, нәрсә яман. Төрле кружоклар мәктәпләрдә эшли. Сойлашырга, булышырга кирәк. Кайсы ул балага кирәгрәк булыр. Күп кенә очракта аналар класста йөриләр инде алар. Күбаның анда дуслары. Әмне кемнәр белән ул WhatsApp'та языша, ниндирәк аның дуслары. Класс собранияларга барасыз мәктәпләргә, мәктәптә класс җитәкчесе бөтенесен я характеризовать итә инде, я ата-аналар үзләре чыгыш ясыйлар, күзәтәсең бит инде. Ниндирәк сүзләр, ниндирәк алар Аллаһка якынмы, юкмы? Менә монда бик тә мөһим. Аллаһы Субхана Тәгаләгә якынрак булган гаилә балалары белән таныштыру. Өйдә дәген шуны алып барырга кирәк. Туган көн уздырабыз, бәйрәмнәр уздырабыз. Балаларга туган көннәре Коръән ашына әйләнсен. Менә бу Аллаһ пәйгамбәребез шулай эшләгән. Әйдәгез, менә бу сүрәне укыйк әле. Аның тәрҗемәсе. Бездә гадәттә Коръән ашы ничек була? Коръән укыйлар да, мәгънәсен аңламыйлар, дуга кылалар да, Аллаһу әкбәр. Но менә бу балалар җыелган җирдә аңлатырга кирәк. Менә моны бит Аллаһ биргән. Зурларга кирәкме? Кирәк. Әйдәгез, Аллаһны зурлап башта дуга кылыйк. Аннан инде ашый башларбыз. Аннан ашаганнан соң тагы дуга кылабыз. Рәхмәт әйтеп, шушы безгә нигъмәтләрен биргән өчен һәм Аллаһ Субхана Тәгалә безне шундый ярата. Аның яратуын сөйләргә кирәк. Безнең яндагы фәрештәләрнең булуын сөйләргә кирәк. Оң якта, сул якта, алдан, артта безне һәр вакыт фәрештәләр тора. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә куйган аларны безне саклар өчен. Безне яман гамәлләр кылмасыннар өчен куйган. Аннан соң егет кызлар мәсьәләсендә
Мин хатын кыз барбыр егет кешене чын ират итеп тәрбияли алмыймдыр инде. Әтиләрнең дә йогынтысы булырга тиештер. Бик тә кирәк. Ир кеше ул ир кеше. Ир кешене менә мин лагерьлар җыям. Җәй көне. Шәкертләр алып кайтам махсус ир балалар белән эшләр өчен. Чөнки укытучы хатын кызлар күп. Кызлар белән алып барабыз дәресне. Шәкертләрне ислам динен кабул итеп 1000 еллык мәдрәсәсеннән шәкертләр алып кайтып, малайларны аларга тапшырам. Һәм алар анда үзләренчә сөйләшәләр, үзләренчә киңәшләшәләр, һәм тәрбиялиләр. Ир кешенең тәрбиясе икенче төрле. Алар үзләре тартылалар ирләргә малайлар. Бу бик мөһим. Инде кызлар аталарын бик яраталар, аталар да кызларын бик яраталар. Алар чөнки булачак аналарны тәрбиялиләр. Но ир балайга һич шиксез кирәк ир кеше тәрбиясе. Менә сез хәзер әйттегез дә башыма шундый уй килде. Сез алдан әйткән идегез, хәзер ирләр, егетләр дә йомшак дип. Бәлки йомшаклыкта шуңнан киләдер. Әниләрнең тәрбиясе күп булып, әти тәрбиясе җитмәгәннән. Ата тәрбиясе җитмәй. Чөнки хатын кыз хәзер яхто, мин үзем табам. Миңа нәрсәгә ир я булмаса ир кешене түбәнсетә. Бергә яшәсәләр дә түбәнсетә бала барында. Ох, ул шундый инде, ул мондый инде. Безне алай тәрбияләмәделәр. Без әти кайтып утырмыйча кичке ашка утырмыйдырык. Көндез булмый, чөнки эштә иде, кичке аш инде ул атагыз керә. Атагызны көтәбез. Ата беренче урында булырга тиеш. Хатын кыз син йомшаклык белән генә алып бара аласың. Шуңа күрә дә бит тагын кабатлап әйтәм, хатын кыз ир кешене юатыр өчен бар кылынган җәннәттә. Димәк, без йомшаклык белән аны алып барырга тиеш гаиләдә. Ир кешене зурлап, данлап, атаң булай эшли, атаң менә нәрсә әйтер. Даже хәтта син үзең ул сүзне әйтсәң дә, балага син әйт. Атаң нәрсә әйтер, киңәш әмәле. Менә. Монда хәзер тегеп кайбер тамашачыларда ике яклы фикер туарга мөмкин. Хатын-кыз ир-атны юатыр өчен дигәндә, монда бит хатын-кызны кимсетү турында сүз бармый, аның дәрәҗәсен төшерү турында сүз бармый. Киресенчә, ир кешегә хатын-кыз кирәк, теге аннан башка аңа кыен булыр иде дигән мәгънәдәме? Алай гына да түгел. Хатын-кыз йомшаклык белән ала. Ирен ул үстерсен. Ирен ул эшендә үстергә ярдәм итсен, карьерасын инде ярдәм итсен, үзе дә эшләсен, бер сүз дә әйтмим. Тик иренең эшен, аның тапканын кимсетә күрмәсен бала барында. Ир кеше кайтты, арып кайтты, нәрсәгәдер борчылып кайтты. Син моны эшләмәгәнең тегеләйтмә дип каршы алырга ярамый. Башта тыңла, сабырлык белән ул нәрсә әйтә. Я бәлки әйтми торгандыр да. Бер вакыт уссын. Тынычланыгыз. Аннан чәйгә чакырасың, ашарга әзерме? Анда или бергәләп әйдә менә бергәләп әзерлик әле, мин өлгермәдем. Бергәләп әзерләгез. Баланы күреп тора. Бала күреп тора бөтенесен. Мин ардым булдыра алмыйм әле дисә, эндәшмә. Ярар, мин дә ардым дип шыты-шыты килмә. Инде сабыр бул. Аннан соң инде аның белән үзегезнең сүзләрне килештерә аласыз, соңыннан сөйләшә аласыз ипләп кенә. Ирләрне күтәрү бик мөһим. Ул бөтен җәмгыятебез өчен мөһим. Бөтен менә өммәтебез өчен мөһим. Гаилә өчен тем более. Ирне иреткәндә хатын, җиреткәндә хатын. Әйе, бик дөрес сүз. Катлаулы нәрсә шундый. Баланы шушы кагыйдәләрне, балага шушы кагыйдәләрне күрсәтеп үстерү. Әйе. Бик катлаулы дөрестән. Аннан гафу итәргә өйрәнү. Иреңне гафу итә бел. Бу шулай ук бик мөһим. Менә кызларны дагын яшьтән өйрәтергә кирәк. Гафу итәргә өйрәтү. Үпкәңне калдырмыйча, узып китсен ул үпкәң. Саклама син аны. Гафу иттең, Раббым,
Мен аны гафу итәм. Аның үзенә инде теге бәлки ул минуттаңарга кирәк тә түгелдер. Сине рәнҗиткән вакытында. Тик шулай да иштән син инде аны гафу ит. Соннан аңлаш ипләп кенә. Тик былай гафу ит. Аллаһка тапшыр. Монда да. Бик күп иретәсе яшүсмерләргә, балаларга сеңдергә кирәкле бик катлаулы һәм бик күп икән. Катлаулы, кызганыч безнең мәктәпләргә, класс собраниеларына менә ата-аналар янына өлкән имамнарны я булмаса абыстайларны чакырмыйлар. Бу бик кызганыч, чөнки әдәп әхлак мәсьәләсендә без күп нәрсә бирә алыр идек балаларга. Әле балаларга гына түгел, ата-аналарның үзләренә күп нәрсә бирә алыр идек. Менә безнең әтиәннәрдә дә, яшьләрдә бигрәк тә күп бит инде. Ярар, өлгерермен әле мин яшь, вакыт бар, пенсиягә чыккач намаз укырмын дигән сүзләр белән еш очрашырга туры килә. Шулай дип фикерләүче кешеләргә нәрсә дип җавап бирергә? Бу менә монда да шушы класс собраниеларда зыян итмәсе, Коръән мәҗлесләре дә гомумән әзрәк безнең тәкәбберлек дигән нәрсә бар татар хатын-кызларында. Менә ул укымый әле. Менә бу иелми әле. Тик шул ук вакытта бер калдырган намаз 80 кутып утта яна дигән хадис бар. Достоверный хадис. 80 кутып. 80 кутып ул. Бер кутып 80 ел. Димәк, бер намаз 6400 ел утта яна дигән сүз. Бер намаз бу. Бер намаз өчен. Бер намаз өчен бу әйе. Менә өлкәнрәкләргә дә яшьрәкләргә дә инде өлгерә башлаганнарга буларны аңлатырга кирәк. Чөнки безгә Аллаһ Субхана Тәгаләнең иң беренче бурыч итеп куйган ул безгә. Аллаһны таныдыңмы? Ла илаха илляллаһ Мухаммад Расулуллаһны син таныдың, инде син намаз. Намаз төп баганасы. Безнең өммәтебезне тотучы төп багана. Шуннан соң бара инде анда ураза, закат һәм. Намаз ул әле кешене туры юлдан алып барырга ярдәм итә. Төрле шикләрдән кирмәскә, үзенең көнен тәртипләргә ярдәм итә. Бу тормышта ук намаз безгә бу тормышыбызны тәртипләргә, Аллаһка якынаярга ярдәм итә. Әдәп әхлакка өйрәтә. Монда тагын ялкаулык та бар инде. Кушыла. Менә шу тәкәбберлеккә ялкаулык та кушыла. Аннан Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең сорауга, дуга кылуга китереп башка сугып бирмәгәч, кеше уйлый, кашан бирә әле ул? Әллә бирә, әллә юк әле ул дип. Ул аңламый, вак кына нәрсәләрдән дә килеп чыкканын фикерли алмый. Менә бер мисал китерәм. Бер кеше узып барганда машинаны белән кыш көне бу нине янында басып бер ир кеше белән балалар баса, бер гаилә тора. Бу узып бара. Туктамады. Тегеләргә ярдәм кирәк. Нәрсәдер булган машиналар белән. Ярдәм кирәк. Узып китте. Узып китеп бер 3 километр үтүгә карга төште дә егылды. Үзенә ярдәм кирәк. Уже синең аңа үзенә ярдәм кирәк. Күрәсезме? Ул аны бәлки уйламас та, на самом деле ул шулай. Димәк, без хәзер мәсәлән яшүсмерләрне дингә китерәбез, намазга китерәбез дип әйтәбез икән, менә моны куркыту юлы белән генә түгел, киресенчә дә әйтә алабыз бит. Менә кешегә ярдәм итсәң, сиңа да ные күбрәк була. Син намаз укысаң, синең благо кыйммәтләрең арта, тормышыңдагы бәрәкәт арта дип тә аңлатып була димәк. Була, аңлатып та була. Монда беләсезме, Аллаһ Субхана Тәгаләнең бар төрле исемнәре: Рахман, Рахим, Я Латиф, добрый, мәрхәмәтле, вәкил, ул сиңа бирә, вәкил, ул бөтенесен.
Менә якын айтырга кирәк шушы Аллаһның исемнәре белән тагын. Муса алейһиссалам Аллаһ Субхана тәгаләгә әйтә. Алар ул бит турыдан туры сөйләшә тауда, Синай тауында. Үзеңнең гаделлегеңне ничек күрсәтә аласың миңа ди? Гаделлегеңне ди. Һәм тау астындан да су, кеше, юл, бер кеше бара дагын, шушы су кырыенда ял итә, туктый, һәм үзенең юл капчыгын шунда калдыра да китеп бара, диясенә утырып. Оныта. Икенче, бираздан икенче бер кеше килә, малай, сызгыра сикерә килә дәген, күрә зур сумка ята, биштәр диелгәндә дә зур сумка ята. Ачып карый, бик кыйммәт, аркасына алса да тагын сызгыра китеп бара. Икенче бираздан бер карт бара, ипләп кенә килә, туктый, ял итә шунда, ял итә. Шул вакытта теге дөягә утырган кешенең исенә төшә дә, биштәрен алырга дип кире килә. Карттан сорый, монда мин биштәр калдырганым онытып ди, кая ул ди. Карт әйтә, бер нәрсә дә юк иде монда ди. Син ничек белмисең шуны, бар иде ул шушында иде. Һәм суга. Тагын дерселкетә тегене тап ди. Бу ялгыш булгандырмы, ни буламы? Катырак суга ул үлә карт. Һәм бу китеп бара. Хәзер Муса алейһиссалам әйтә: "Я Аллаһ ди, кайда соң монда гаделлек ди? Кайда соң монда гаделлек ди?" Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә: "Менә бу кешенең яшь вакытта аңарга теге малайның атасы биреп калдырды зур суммалар. Баласы үскәч аңа кайтарып бирергә дип. Бу аны присвоил үзенә алып калды ди. Бирмәде ди. Менә малайга ул байлык хәзер кайтты инде ди. Карт ди. Бу картның атасы ди. Бу диядәге кешенең атасын үтергән иде ди. Менә ул аңа кире кайтты ди. Менә күрәсезме? Бу дөньяда бер нәрсә дә Аллаһ Субхана Тәгаләнең карамагыннан, аның теләгеннән, аның рәхимлеге, мәрхәмәтлегеннән башка булмый. Менә монда бүтән нәрсә күренеп тора. Без әллә кайчан булганнарны белмибез. Без күзгә күргәнне белмибез, аңламыйбыз. Шуңа күрә дә пока без хәзер исән вакытта мактарга, данларга, шөкранә кылырга, нәрсә килсә дә әлхәмдүлиллаһ дип әйтергә кирәк. Нинди генә авырлык килсә дә әлхәмдүлиллаһ дип Аллаһ Субхана Тәгаләне мактарга кирәк. Менә буларның барысын да үзебезгә сеңдереп, көндәлек тормышта кулланып, гаиләдә куллансак, балаларны шушы кагыйдәләр белән тәрбияләсәк, иншаллаһ, насыйп булсын. Динебез дә үсәр, озак гомерле булыр гаиләләребез дә һәм милләтебез дә иншаллаһ озын гомерле булыр дип өметләнеп калабыз. Барысы да бездән тора. Моны да сорарга кирәк Аллаһ Субхана Тәгаләдән. Раббым, Фатиха сүрәсен укып, эй Раббым, син хак юл күрсәтүче, күрсәт безгә хак юлны дип сорарга кирәк. Шулай итеп тырышырга инде бездән иншаллаһ тырышу. Фәния абыстай, Аллаһның рәхмәте яусын сезгә биргә килгәнегез өчен, безгә вакытыгызны шулай бүлеп биргәнегез өчен. Бу тапшыру кысаларында гына сөйләшеп бетереп булмый, бирәсе сорауларны кызганыч биреп бетереп булмый. Без сезне киләсе очрашуларда да көтеп калабыз. Килгәнегез өчен Аллаһның рәхмәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз да сезнең өчен кызыклы, файдалы булгандыр дип өметләнеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.